Сәфинә, син мәктәпкә әзерме? Ничек кәефләрең? Әйбәт, мин әзер. Миңа өйрәттем, кичкенәдән бирле менә син телефоннан, интернеттан бары тик уңай әйбер генә алырга тырыш. Ул сиңа барып тик уңай яктан гына тәэсир итсен, һәм инде айыра белергә тиеш бала. Нәрсә ярый, нәрсә юк. Еллар узса кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп очып килсен килгәнә. Телгә карата мәхәббәт ул шулай ук әтәнидән килә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Дөньяда иң зур байлык ул белем. Бу мәкаль белән килешмичә мөмкин түгел. 1 сентябрьдән барлык укучылар әлеге зур байлык артыннан мәктәпләргә агылдылар. Йөзләрдә елмаю, кулларда чәчәк бәйләме. Бүген безнең студиябездә дә бәйрәм мөхите хөкем сөрә. Чөнки бездә бүген кунакта танылган җырчы Дилә Нигъмәтуллина һәм аның кызы Сәфинә. Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучылар. Сәлам, Гөлүсә. Мин бик шат сездә монда сезнең студиягызда булуыма. Беренче чиратта инде әлбәттә сезне бәйрәм белән котлыйм. Бигрәк тә инде Сәфинә безне. Рәхмәт. Сәфинә, син мәктәпкә әзерме? Ничек кәефләрең? Әйбәт, мин әзер. Мәктәпне сагындыңмы соң? Әз генә сагын. Шулай да яллар җитеп бетмәде, шулай бит? Әйе. Сыйныфташларыңны, укытучыларыңны бәлки сагынгансыңдыр. Әйе, мин сагындым, бик сагындым. Син бит инде менә бүгенге көндә зур кыз. Хәзер инде син ничәнче сыйныфта? 3нче сыйныфка керәм. Менә бит. Сәфинә, менә син бит инде ялгышмасаң, безнең шигырьләрдә укыйсың. Без сине һәр даим интернетта күзәтеп барабыз. Мөмкин булса, бәлки бәйрәм уңайыннан яраткан шигыреңне безнең тамашачыларыбыз өчен дә укып китсәң, без бик шатланыр идек. Ярар. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән. Менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны ширәм белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт укый, сакалын селкетә. Менә бит. Без Габдулла Тукайның туган көненә өйрәнгән идек бу шигырьне, һәм ул шуннан истә калдырды. Аңа ул бик шундый күңелле шигырь булып калды күңелендә. Хәзер инде аны иң яраткан шигырьләрнең берсе. Менә дәресләр турында да сөйләшеп битек. Иң яраткан фәнең нинди? Кайсы дәрес күбрәк ошый? Литература. Менә бит. Тагын нинди дәресләр? Миңа ошый. Гадәттә инде белүемчә балаларга физкультура дәресе ошый. Сиңа ошыймысың? Шабитми. Йөгертәләрдер, шулай бит. Юк, физкультурага бик ошап бетми. Син бит безнең рәсем ясарга яратасың. Әйе. Димәк, син иң яраткан дәресләрнең берсе Иза. Менә бит әйтәләр бит әле алма агачыннан ерак төшми дип. Бу очракта да шул очрак бит инде, шулай бит. Шул очрак, чөнки мәктәптә укыганда мин шулай ук бик матур рәсем ясыйдырым, яратадырым рәсем дәресен. Гомумән, иҗади кеше Сәфинә. Менә бит. Менә Дилә, чыннан да бит инде уку елы ул ата-аналар өчен дә бик җаваплы чорларның берсе. Үзегез менә кыз бала анасы буларак нинди хисләр кичерәсез, дулкынланасызмы? Дөресен әйткәндә, инде быел андый дулкынлану хисләре юк. Хәзер инде 3нче класс, бит ничектер җиңелчәрәк карыйм. Гомумән укуга да Сәфинәнең, аннары Сәфинә безнең менә нәрсәдер эшләсә, эшләргә теләсә, ул эшли. Эшләргә теләми икән, аны мәҗбүр итеп булмый. Шуның өчен инде монда борчылсаң да, борчылмасаң да барыбер ул үзенекен эшләячәк. Мәктәпкә әзерлекләр ничексең? Бөтен уку кирәк яраклары да алындымы? Әйе, инде күптән алынды. Быел ничектер алданрак әзерләнеп куйдык. Инде 1 сентябрь алдыннан йөгереп йөрмәс өчен барысы да әзер. Бер генә калды әле безнең әйме портфелен алмаштырырга тели. Миңа бу портфель инде ошап бетми ди, бу бәбәйләрнең портфельләре ди, миңа икенче төрле стильдә кирәк дип әйтәм. Бала үсә. Кызлар шундый була, сайланалар. Әйе. Менә Дилә, үзегез мәктәп елларын сагынып искә аласызмы?
Әйе инде әлбәттә мәктәп елларын сагынып искә алабыз, чөнки ничектер менә безнең мәктәпнең уку процессы да икенче төрле иде. Аннары безнең бит инде юк иде интернет. Без мәктәптә уйныйдык та, мәктәп безнең өчен бәйрәм кебек, анда ашкынып барасың. 1 сентябрьне без бик сагынадыр. Әлеге вакыт менә балалар миңа калса хәзер ничектер мәктәпкә мөнәсәбәтләр икенче төрлерәк. Безнең инде мәктәп шундый иң җылы, шундый менә иң күңелгә ятышлы, күңел түрләрендә калган истәлекләр калдырды. Иң мотор хатирәгез бәлки исегездәдер. Бәлки безнең белән дә уртаклашырсыз. Мәктәптә безнең инде класс бик дус иде. Менә чынлап та безнең бирәк тә беләсезме, инде хатирәләр күңелдә калды. Менә беренче инде киресенчә безнең чыгарылыш кичәсендә безнең безне укыткан класс җитәкчесе дә, бөтен укытучылар да җылап калды, чөнки мондый класс инде булмастыр дип. Чөнки без чынлап та шундый тату идек, әлдә бик аралашабыз. Менә минем WhatsApp-тагы төрле чатлар бар бит инде, әйме? Безнең классташлар чаты бүгенге көндә дә иң актив. Ondan соң менә Сәфинәнең уку турында да сөйләшеп үтәсе килә. Аңа мәктәп сайлаганда беренче чиратта нәрсәләргә игътибар бирдегез? Беренче чиратта минем өчен мәсәлән, ул йөрергә җайлы булсын, якын булсын. Мин инде теләдем Сәфинәнең үзе мәктәпкә баруын. Инде беренче класстан да түгел инде, әлбәттә, 3-нче, 4-нче класслардан башлап, инде менә шундый җәяү бара торган якын мәктәп булсын өчен миңа бик шул мөһим иде. Һәм безнең янәшәдә яңа мәктәп төзеделәр. Мин инде аның директоры белән сөйләшеп, хәтта без анда аралашып, аннары укытучы безнең, әлбәттә инде укытучы нәкъ менә безнең таныш булу, шулай ук безнең өчен бик мөһим иде. Сәфинә безнең беренче класс алдыннан шундый бер әзерләү мәктәбенә йөреп алды. Ул ничек дип әйтим, ул садик түгел, ул инде мәктәп. Шундый нулевой класслар бар иде бит элек. Менә шундый нулевой класс кебек, шундый бер мәктәпкә йөрде. Һәм менә шул мәктәптә укыткан укытучыга эләктек без. Монда инде адаптация да яхшырак булды Сәфинә өчен. Һәм инде без шушы мәктәптә безнең укытучыбыз укыта башлагач, biz инде турыдан-туры шул мәктәпкә бардык инде. Һәм без үкенмибез, безгә бик ошый беренчедән. Безнең мәктәптә түгәрәкләр бик күп. Аннары безнең мәктәптә бар бассейнга бик яратып йөри Сәфинә. Безнең мәктәптә Балакиров исемендәге сәнгать мәктәбе бар. Һәм шунда инде без рәсем буенча юнәлешкә кердек. Беренче класстан бирле, менә инде хәзер 3-нче класска күчә ала берсә. Шулай ук Сәфинәгә бик ошый. Бер яктан да безнең өчен бик шундый отышлы мәктәп булды бу. Менә сез үзегез бүгенге көндә укыту системасыннан канәгатьме? Укыту системасыннан канәгать ук түгел, әлбәттә. Чөнки хәзерге көндә гомумән инде мәктәпләр, балалар бит инде үзгәрә, тормыш үзгәрә. Хәзер интернет заманасы, шулай бит. Укыту системасы безнең җитешеп бетми дип әйтимез, инде бераз соңга калып бара. Әлбәттә, күп әйберләрне мин үзгәртер идем, минем мөмкинчелек булса. Хәзер шулай ук бар бик яхшы коммерция төркеме, андый ниләргә түгәрәкләргә дә йөреп була. Аннары хәзер бит инде бик күп төрле мәктәпләр бар, төрле юнәлештә эшләнгән, әйеме? Мөмкинчелек булса, әлбәттә, аларга да йөреп була. Әмма ләкин без инде уйлаган идек, шул менә без әзерләү мәктәбенә йөргәндә, ул безнең Белая Ворона системасы белән мәктәбе инде без шунда дәвам итәрбез дип уйлаган идек, әмма ләкин безгә бик йөртергә авыр иде, дөресен әйткәндә. Хәзер әйдәгез бергәле бәйрәм уңаеннан әзерләнгән сюжетны карап бетик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген.
Шушы барыбызга да мәгълүм шигъри юллар аша бөек Тукаебыз сабыйларны яңа уку елына дәшкән, белем алырга истәгән, гыйлемнең көчен аңларга чакырган. Рәсәйдә 1699 елга кадәр 1 сентябрь көнне яңа ел бәйрәмен каршылаганнар. 1700 елда Петр I указы белән яңа ел 1 гыйнварга күчерелә. Илгәре мәктәпләрдә уку башлануның төгәл генә датасы булмаган. Авыл җирлекләрендә яшәүче балалар урак өсте тәмамланганнан соң, кырларда уңыш җыеп алынганнан, эшләр беткәннән соң гына мәктәпләргә таралышканнар. Шәһәрдә яшәүче укучылар уку елын төрлечә башлаган. Бик еш кына август аена туры килгән. Үзгәрешләр 20 гасырның 30 елларына туры килә. Саф нарком 8-10 яшьлек балалар көз җиткәч мәктәпкә кабул ителергә тиешләр дип карар чыгара. Моңарчы белем алу ирекле булган. Теләгән бала дәресләргә йөргән, мөмкинлеге юк икән эшләгән. Бу карар нигезендә һәр бала да мәктәптә укырга тиеш булган. Бары 1984 елда гына 1 сентябрь рәсми рәвештә белем көне буларак игълан ителә. Сентябрьнең 1 көнендә дәресләр бетерелә, алар урынына бәйрәм тантанасы, 1 линейка, җыр биюле концертлар килә. Бүген дә республикабыз мәктәпләре кабаттан кыңгырау шыңы, сабыйларның шат авазы, ак бантик, кара галстуклар белән тулды. Инде тиздән 1 дәресләр башланыр. Бу уку елының 1 иншасы язылыр, 1 биремнәре чишелер, кичен дәресләр хәзерләнер. Быел республикабызда якынча 55 мең бала мәктәп бусагасын 1 тапкыр атлаячак. Аның 20 меңе Казанныкылар. Мәктәп еллары һәрберебезнең хәтерендә гомерлеккә уелып кала. Уку җиңел эш түгел, юкка гына аны энә белән кыю казу димәгәннәр. Бу уку елында балалар яңа белемнәр тупласын, кызыксынып укысын, укучыларның да, укытучыларның да иҗади уңышлары күп булсын. Яңа уку елы белән көндәлекләрегездә гел биштеләр генә ялтырасын. Әлеге телекләргә кушылып, амин дип кенә әйтәсе килә. Әлбәттә. Менә без бит инде хәзер көзгә аяк бастык. Шулай да миңа калса, балаларның иң яраткан ел фасылы ул җәйдер. Килешәсеңме, Сәфинә? Җәйне яратасыңмы? Яратам. Менә җәйге ялларың ничек үтте? Шул турыда сөйләп бетсәңче. Мин бардым Дагестанга. Аннары бер үзем генә бардым лагерьга Анапада. Ошадымы соң сиңа? Бик ошады. Димәк, син яңа уку елына инде кешеләр туплагансың. Димәк, син әзер шулай бит? Аха, менә бит. Менә Дилә сездән сорыйсым килә. Кайбер ата-аналар бит инде балаларның яхшы билгеләргә укуларын телиләр. Миңа калса, күпләр телидер инде, ләкин кайберләре аеруча да билге артыннан куа дип әйтергә кирәк. Сезнең моңа карашыгыз ничек? Билгеләргә килгәндә, әлбәттә инде мин Сәфинәнең яхшы укуын телим. Әлбәттә. Чөнки инде уйлыйсың бит инде менә мин дә әйбәт укыдым. Гомумән безнең нәселдә бары тик шундый яхшы билгеләргә генә укый торган кешеләр. Сәфинә дә инде яхшы укырга тиеш дип уйлыйсың, әйме? Әмма ләкин миңа калса билге артыннан курга кирәкми. Сәфинәгә мин һәр вакытта да инде әйтеп киләм, иң мөһиме син белемне алырга тиеш, әйме? Билге ул мөһим түгел дип. Шулай да Сәфинә үзе дә мине сизеп торам. Ул ничектер менә дүртләр булса, бигрәк тә инде өчләр алып җибәрсә, борчыла. Менә шушы хисләр булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Чөнки чынлап та менә бу теге билге алу теге тискәре кичерешләр, әйме? Билгегә карата. Бу шулай ук менә укучының эмоциональ халәтенә шулай ук бик тискәре тәэсир итә дип уйлыйм мин. Әлбәттә. Шуңа инде ничектер җиңелчәрәк карарга кирәк моңа. Иң мөһиме сәламәт булсыннар, шулай бит? Сәламәтлектән тыш әле белем һәм кызыксыну баланың. Мәсәлән, әгәр дә сиңа физика ошамый икән, әйме, нәрсәгә аны көчләп үзеңне мәҗбүри укытырга үзеңне. Син шундый менә теге төп белемнәрне аласың да, шул җитте миңа калса. Күбрәк инде өстенлек бирергә кирәк, нәкъ синең талантың булган, яисә инде теләгең булган белемнәргә күбрәк өстенлек бирергә кирәк. Менә өй эшләрен эшләгән вакытта сез балагызга булышасызмы? Беренче елларны булыштым, әлбәттә. Бераз гына инде ярдәм итәргә кирәк миңа калса, инде ул эмоциональ яктан да аларга кирәк, ул чөнки алар бит әле белмиләр. Инде 2нче класста былтыр мәсәлән, бөтенләй дә ярдәм итмәдем дисәм була. Бары тик анда менә анда мәсәлән теге окружающий мирда бергәләп әти-әнигез белән эшләгез дигән әйберләр бар, әйме? Менә шундый моментларда без инде әлбәттә бергәләп нәрсәдер эшләдек кебек. Булай инде ул Сәфинә үзе утыра, үзе эшли,
Димәк, инде кичкенәдән мөстәкыйльлеккә өйрәтәсез, шулай бит? Әйе, Сәфинә безнең бик мөстәкыйль кыз, Аллага шөкер. Аннан соң инде бала тәрбияләү турында да сөйләшеп бетәсе килә. Сез беренче чиратта нәрсәләргә игътибар бирәсез? Сез күбрәк балагызны иркәлисезме? Әллә инде күпмедер дәрәҗәдә кырысрак та булырга тырышасызмы? Мин кырысрак булырга тырышам дигәнем нәкъ менә дөрестер. Чөнки чынлап та тырышам. Кайбер моментларда ул кырыс та түгел, ничектер таләпчәнлек булырга тиеш әти-әниләрдә. Ул кирәктер Ул дә. кирәк, әлбәттә. Аннары син белергә тиеш, бала белергә тиеш. Әти, әни, менә ул приоритетлар булырга тиеш гаиләдә. Әти, әнине хөрмәт итү, бабайны хөрмәт итү, әбине хөрмәт итү. Менә шундый әйберләр булырга тиеш. Алар үз урынын белергә тиеш гаиләдә. Калган әйбергә килгәндә, әлбәттә, максималь рәвештә мәхәббәт бирергә балага. Үзеңнең менә шушы эчке йөрәгеңдә булган мәхәббәтне максималь рәвештә бирергә кирәк балага. Һәм ул мәхәббәттә үссә, әгәр дә инде ул белсә, әти-әни мине ярата, мин әти-әни янында һәр вакытта да үземне шундый яхшы хис итәм дип белсә, калган әйбере инде миңа калса тормышта аңа җиңелчәрәк булыр. Бик матур фикерләрегез. Дилә, аннан соң сезнең белән тел мәсьәләсенә дә кагылып бетәсе килә. Менә Сәфинә безгә бик матур итеп татар телендә шигырь укыды. Татар телен яратканы күренә. Менә телгә карата мәхәббәтне ничек уята алдыгыз? Телгә карата мәхәббәт ул шулай ук әти-әнидән килә. Хисчиксез дип әйтергә кирәк, чөнки бүгенге көндә хәзер безнең социаль менә шушы әйберләр, әйеме, ул инде интернет, телевидение бик көчле тәэсир итә. Алар инде күбрәк урысча сөйләшәләр, дуслары да урысча сөйләшә. Әлбәттә, инде ул дуслары белән урысча гына сөйләшәбез, бары тик гаиләдә генә татарча. Һәм инде кичкенә чакта, мәсәлән, әйеме, 2 яшькә кадәр Сәфинә татарча гына сөйләшә. Бары тик татарча гына. Аннары 2 яшь ярымда без аны төрле түгәрәкләргә йөртә башладык. Анда инде ул әкрен-әкрен урыс теленә кереп китте дә, садикка, безнең инде балалар бакчасына йөри башлаганнан соң, ул бөтенләй урыс теленә күчте. Менә, бу безнең шундый реальность дип әйтәм, инде безнең тормышның. Бүтән балалар да шулай, һәм шул вакытта без үзебезнең гаиләдә татар телен бетерсәк, ул бөтенләй урыс теленә кереп китәдер. Әмма ләкин инде менә шушы татарча гына сөйләшик, әйдә без гаиләдә татарча гына сөйләшәбез. Сәфинә, син менә өйгә кердең, урыс телен унут. Булды, без татарча гына сөйләшәбез дип мәҗбүр итеп, менә шундый бераз хәтта сөйләштерү, бары тик шулай гына саклап калып була миңа калса. Чөнки алар бик тиз урыс теленә күчәләр. Һәм аннан соң инде менә телефон мәсьәләсенә дә кагылып беттегез. Сәфинә интернет челтәрендә утырамы? Еш кулланамы? Сәфинә интернет челтәрендә утыра, куллана, әмма ләкин без инде аңа телефонны бары тик 6 яшьтән генә бирү сәбәпле, 6-7 яшьтән хәтта, 6 яшьтә аның кул телефоны гына бар иде, сәгать телефоны. 7 яшьтә инде ул без ширләп киттек тә, больницага эләкте Сәфинә, һәм шунда без аңа мәҗбүр булдык инде бирергә телефон алып бирергә. Шунда гына аның телефоны барлыкка килде. Аңынчы ул бөтенләй дә телефонда утырмыйдыр, бары тик иптәш кызларында гына күрәдер. Һәм менә шуңа күрә миңа калса, ул хәзер андый күпбән түгел андый телефоннарга, интернетларга, уеннарга. Ул инде уйный, әлбәттә. Шулай да барыбер күбрәк аралаша иптәш кызлары белән, һәм күп очракта ул рәсем ясый. Телефонны ала, аның анда программалары бар, син нәрсә эшлисең, рәсем ясыйм. Димәк, уңай ягы да бар, шулай бит? Әйе. Уңай ягы миңа өйрәттем. Кичкенәдән бирле менә син телефоннан, интернеттан бары тик уңай әйбер генә алырга тырыш. Ул сиңа барып тик уңай яктан гына тәэсир итсен, һәм инде айыра белергә тиеш бала. Нәрсә ярый, нәрсә юк. Чөнки анда бик күп бит хәзер интернетта, YouTube'та төрле мәсәлән видеолар. Алар баланың психикасына бик тәэсир итәргә мөмкин. Шуның өчен бала кичкенә чактан айыра белергә тиеш, һәм әлбәттә инде контрольдә тотам. Мин хәзер бит программалар бар. Ниндидер контрольдә тота торган. Минем анда бары тик балалар өчен яраклы
төрле видеолар гына карарга мөмкинлек бирәм мин аңа мәсәлән. Калган әйберне ул карый алмый, ача алмый гомумән. Безнең бит инде бүген бәйрәм чыгарылышы. Һәм мөмкин булса, бәйрәм уңайнан берәр җырыгызны безгә башкарып бетсәгез, без бик шатланыр идек. Хәтерлисезме, без бер җыр җырлаган идек. Шулда җитә. Бу безнең бераз импровизация булган, чөнки әзерләнмәгән идек. Әйдәгез. Миңа кушылырсың, ярыймы? Мин башлыйм. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып көйләрен тыңлый, синең дә сөюты яна сизәм, шуңа йөрәк түзә көтеп таламай. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп очып килсен килгәнә, язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булганда шул җитә, шул да җитә. Алкышлар сезгә, искиткеч булды, бигрәк матур бүләк булды. Ни кызганыч инде шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Без инде үз чиратыбызда Сәфинәгә укуында зурдан-зур уңышлар телибез. Дилә сезгә сабырлык һәм кызыгы сезне үзенең уңышлары белән сөендереп торсын дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә бөтен безнең инде телевизор караучыларына телим уңышлар һәм чынлап та белем безнең иң зур байлык. Әлбәттә, бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Имин һәм бәхетле уку еллары телим.